Оренбург өлкәсендә оешкан әлеге 13-нче Татар милли мәдәни мөхтәрияттә яшьләр күп. Альберт Махмутов, эшкуар. Мөхтәрияткә ул үз фикерләре, планнары белән килә. Аларның барысы да җирле татарларның теле, мәдәнияте, гырыф-гадәтләре белән бәйле. Тел бетсә, милләт тә бетә. Эшмәкәрләр моны яхшы аңлый. Появилась возможность реально как-то... Татар мәдәниятын, гырыф-гадәтләрен үстерергә ярдәм итәргә мөмкинлекләр барлыкка килде. Курсларны оештыруның максаты да халкыбыз беренче чиратта үз телен онытмасын, камилләштерсен. Чөнки үземә һәм яшьтәшләремә карыйм да кызганычка каршы шуны күзәтәм. Туган телдә милләтебезнең тик олы вәкилләре генә аралаша. Әниле улы Рима белән Альберт Махмутовлар идә дә, эштә дә бергә. Аларның фикерләре дә, хезмәтләре дә уртак, халыкны тукландыру белән бәйле. Оренбург җирлегендә яшәгән 160 меңнән артык татарның милли проблемалары көннән-көн күбрәк чыгымнар таләп итә бара. Шул сәбәпле милли мәдәни мөхтәриятләрдә малтабарлар кирәклеге көн кебек ачык. Оренбург эшмәкәрләре татар дөньясына үз өлешен кертә башлар һәм үз традицияларын кайтара барыр дигән өмет акланды. Махмутовларның максатлары да бит Тыз күленә бөтен Россиядән җыелган татарларны милли ашлар белән сыйлау. Бездә инде менюда бар, безнең заведениедә татар халык ашлары. Шурпа бар, куырдак бар. Ялчылар в основном Башкириядан киләләр, Татарстаннан киләләр. Татарлар күп. Бүгенге көндә милләттәшләребезнең җыела алулары шуны күрсәтте. Аерым-аерым юнәлештә татар эшмәкәрләре бар һәм системалы рәвештә эшләргә дә урын җитәрлек. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Ильяс Хаялин, Яңа гасыр каналы.